أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хәерле көннәр. Аллаһ субхана тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Инде без гыйбадәтел исламияне укуны дәвам итәбез. Фәрештәләр бүлегенә килеп җиткән идек, ягъни фәрештәләр Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләре бар икәнлекне беләбез. Алар барысы да Аллаһ Тәгаләнең итагатьле коллары. Фәрештәләр бер туктаусыз Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәттә. Гыйбадәт кылалар һәм хезмәт итәләр. Ягъни һич нинди гөнаһ эшләмиләр. Аларда безнең кебек ашау, эчү, йоклау кебек, ир, хатын мәсьәләләре, андый нәрсәләр юк. Алар безнең кебек теге балчыктан яки җеннәр кебек уттан яратылмаган, алар Аллаһ Тәгаләнең нурыннан яратылган. Гадәттә алар кешенең күзләренә күренмиләр бервакытта да. Аллаһ Субхана Тәгалә саннарын үзе генә белә. Күпме фәрештә бар икәнлеген Аллаһ Субхана Тәгаләдән башка беркем беләлми. Һәм инде безгә билгеле булган, мәгълүм булганнары, олы мукаррабин булганнары, ул да булса Җәбраил, Исрафил, Газраил һәм Микаил галәйһимуссәлам. Аларга без галәйһимуссәлам дибез, галәйһиссәлам. Аллаһ Тәгаләнең сәламе булсын аларга дибез. Чөнки мукаррабиннар. Җәбраил галәйһиссәлам Аллаһ Тәгаләнең Шушы әмере боерыгы буенча пәйгамбәрләргә Аллаһ Тәгаләнең сүзен җиткерә, безне туры юлга чыгарыр өчен китапларын җиткерә. Шулай ук инде беләбез ки, Исрафил кыямәт көнен игълан итүче һәм инде Газраил җан ияләреннән җанны алучы. Микаил бөтен шушы табигать белән, яңгырлар, кышлар, җәйләр, хайваннар, бөтен табигать төптәге булган нәрсәләр белән идарә итүче Аллаһы Тәгаләнең кушуы буенча. Тагын без белүебезчә, ике нәүбәт фәрештәбез бар, ике иңебездә, берсе изгелекне яза, берсе явызлыкларын яза, ягъни бу да булса уң якта шушы изгелекләребезне язып баручы фәрештә, сул якларыбызда ул да булса инде, әлбәттә, безнең начарлыкларыбызны язучылар. Алар инде, әнә Дакайкыл әхбәрдә дә моны күрдек сезнең белән, кеше утырса ике якта булалар, кеше ятса берсе баш очында, берсе аяк очына баса. Торып юлга чыга башласа, берсе алдан, берсе арттан, ягъни сакчы булып та йөриләр, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу хәдисе китерә. Ягъни вакыты, әҗәле җиткәнчә кадәр үлемне китертермиләр. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән әмер, боерык килеп, Газраил килде исә, болар икесе шушы юкка чыгалар да, Газраил белән шушы аның ярдәмчеләре килеп, кешенең җанын алалар. Шулай ук Җәбраил галәйһиссәлам, әлбәттә, безгә Теге пәйгамбәребез саллаллаһу э, безгә шушы китапны аңлатыр өчен аларга Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен җиткерүче. Тагын гарш көрсидә, гарштә, һәр җирдә тиешленчә тиешле фәрештәләр бар. Шулай ук әнә пәйгамбәребез саллаллаһу әйтә, хәтта инде кем дә кем миңа салават әйтә исә, Аллаһ субхана тәгалә шушы салават бәрабәрендә бер фәрештә ярата ди, шушы кешенең авызыннан фәрештәне чыгара. Ягъни, салават әйткән саен, Аллаһ Субхана Тәгалә бер фәрештәне ярата шуның бәрабәренә. Шуңа күрә фәрештәләргә иман китерү, әлбәттә, бу иманлы бәндәнең билгесе. Әгәр дә кем инкар итә икән фәрештәләрне, юк дип әйтә икән, ул вакытта инде, әлбәттә, ул теге көферлеккә төшә. Шушы ышанмаган була. Чөнки безнең Мән кәнә гадуән дип Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, кем дә кем дошман булды исә, санап китә пәйгамбәрләргә, Җәбраил галәйһиссәламгә, Микаилгә, Исрафилгә һәм минем мукаррабиннарга ди, ягъни фәрештәләргә иман китермәде исә, миңа дошман булды ди. Шулай ук пәйгамбәрләрне дә Аллаһ Субхана Тәгалә бар кылды. Дөньяда әнә пәйгамбәрләрне беләбез ки, Аллаһ Субхана Тәгалә адәм балаларын туры юлга чыгарыр өчен Аллаһ Тәгалә кушкан әмер-боерыкларны ничек үтәргә кирәклеген һәм тыйган нәһи, мөнкәрләрне ничек үтәргә тиешлеген өйрәтер өчен җибәрелгән үзебезнең арабыздан, ягъни кешеләр арасыннан, адәм балалары арасыннан Аллаһ Тәгалә сайлап алып җибәргән шушы илчеләре, пәйгамбәр дип атала, нәби, илче дип атала. Шулай ук кем дә кем пәйгамбәрләрнең берәрсен инкар итә икән, кабул итми икән, ышанмый икән, бу да шулай ук көферлеккә төшә, ягъни Аллаһ Субхана Тәгаләнең дошманнары була. Дошманыннан була. Аллаһ Тәгаләнең дошманы булды, димәк, Аллаһ Тәгаләгә каршы чыкты, димәк. Аллаһ Тәгаләгә кешеләргә дин хөкемнәрен өйрәтер өчен бик күп пәйгамбәрләр җибәрелгән ди. Барлык пәйгамбәрләр дә кеше затыннан, алар яшь чакларында, яшь чакларыннан ук бик акыллы, зирәк, тугры, гадел һәм күркәм холыклы булдылар ди. Билгеле бер вакытка ирешкәннән соң, күбесенчә алар бөтенесе дә 40 яшенә җиткәннән соң, Аллаһ Тәгалә аларны пәйгамбәр иткән һәм Җәбраил галәйһиссәлам аша аларга үзенең хөкемнәрен җибәреп, шулар буенча кешеләрне хак дингә чакырганнар алар, өндәгәннәр. Ни өчен пәйгамбәрләр күбесенчә 40 яшьтә дибез? Белгәнебезчә, бер генә пәйгамбәр, ул да булса Гайсә галәйһиссәлам яшь вакытыннан ук Аллаһ Субхана Тәгаләнең шушындый бер пәйгамбәре булды. Һәм аның бу дөньядан Аллаһ Тәгалә хозурына Аллаһ Тәгаләнең бөтен җан-тәне белән Алынуы да 33 яшендә булды. Пәйгамбәребез саллаллаһу 40 яшендә килде, Муса галәйһиссәламгә 40 яшендә килде, башкаларына да 40 яшендә пәйгамбәрлек килде. Хәзрәти Адәм галәйһиссәламнән башлап бу дөньяга без пәйгамбәребез саллаллаһу бер хәдисе буенча 124 мең пәйгамбәр һәм илчеләр үтеп китте ди. Шуларның бер 25-е безнең Коръәни Кәримдә безгә зикер ителә, ягъни безгә аңлатыла, ул да булса Адәм галәйһиссәлам, Идрис, Нух галәйһиссәлам, Худ, Салих, Лут, Ибраһим, Исмәгыйль галәйһиссәлам, Исхак, Якуб, Йосыф галәйһиссәламнәр, Әюб, Шугайб, Муса, Һарун, Давыт, Сөләйман, Юныс, Ильяс, Әльясак, Зөлкифл, Зәкәрия, Яхъя, Гайсә һәм безнең Галәйһиссәламнәр һәм безнең пәйгамбәребез Расулуллаһ, Аллаһ Тәгаләнең хәбибе Мухәммәд Мостафа галәйһиссалату вәссәлам. Шулай ук Коръәндә Гозәир, Локман, Зөлкарнәйн дигән исемнәр дә искә алына, ләкин аларның пәйгамбәр булулары төгәл иттереп билгеләнмәгән. Шуңа күрә аларны хәки, хикмәтле адәмнәр дә дип әйтәләр, кайберләре, кайбер галимнәр инде аларны пәйгамбәр дип тә әйтәләр. Шулай ук Коръәндә кермәгән, ләкин хәдисләрдә үткән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу хәдисләрендә күрсәтелгән бу тагын бер исемнәр бар. Шис галәйһиссәлам, Юшак, Шис белүебезчә Адәм галәйһиссәламның улы, Юшак инде Муса галәйһиссәламның иптәше, әнә бергә Хозыр галәйһиссәлам янында йөргәндә дә бергә булдылар. Хозыр галәйһиссәлам, Бишр, Даниял, Шмуил, Әшгия, Әрмия исемле пәйгамбәрләр хәдистә билгеле була. Хәдистә күрсәтелә. Шулай ук иң беренче пәйгамбәр Адәм балаларыннан үзе Адәм галәйһиссәлам үзенең балаларына пәйгамбәр булды. Ә инде иң соңгысы безнең пәйгамбәребез, Аллаһ Тәгаләнең сөеклесе, безнең күз нурыбыз Мөхәммәд Мостафа Хәбибуллаһ Аллаһ Тәгаләнең галәйһиссәлату вәссәлам дигән шушы без салават шәрифләребезне әйтәбез һәрдаим аның илчесе. Ул ахыр заман пәйгамбәре. Соңгы пәйгамбәр. Аны без кабул итмичә, әгәр башка пәйгамбәрләрне, мәсәлән, Мөхәммәд саллаллаһу безнеке дә, башка пәйгамбәрләр безнеке түгел дип әйтәбез икән, белеп торырга кирәк, бу көферлек. Бөтен пәйгамбәрләр дә Аллаһ Тәгаләдән килде. Аллаһ Тәгалә тарафыннан җибәрелде, бөтенесен дә кабул итәбез. Һичшиксез, шикләнмичә. Бернинди шик юк. Кабул итмибез икән, көфер. Көферлек дигән сүз, ягъни Аллаһ Тәгаләне инкар итүче. Кафир дигән сүз, Аллаһ Тәгаләне инкар итү. Шулай ук инде без Аллага шөкер, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи өммәтеннән ни өчен? Бик күркәм, бик кыйммәтле өммәт, без аны һәрдаим әйтеп киләбез, сөйлибез Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи турында, мөэмин мөселманнар турында. Нәрсә дип әйтә? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирә. Синең өммәтең, әгәр дә миңа олы тиңдәш, олы гөнаһка батып, тиңдәш куймасалар, ширкка керешмәсәләр, яки ширкка кереп тә шуннан тәүбә кылсалар да хәтта, Аллаһ Тәгалә гафу итеп, бөтенесен дә җәннәткә кертәм ди. Иллә мәгәр кайберләре, әлбәттә, булган гөнаһлары өчен Аллаһ Тәгаләнең җәзасын тәмугта алачаклар. Ләкин барыбер соңгысы Мән калә ла илаһә илляллаһ дәхәләл җәннәтә дип Пәйгамбәребез саллаллаһу әйтте, гомерендә ихластан, ихлас күңелдән бер тапкыр гына булса да ла илаһә илляллаһ дип әйткән булса, ул мөселман да тәмугта калмас. Тәмугта кала бары тик кяферлар, монафикълар, мөшрикләр, мәҗүсләр. Мөшрик, күп Аллага табынучылар, илаһларына, күп илаһларына үзләренә потларга табынучылар, мәҗүсләр, утка табынучылар. Безнең татар телендә мәҗүси дип мөшрикләргә әйтәләр, ягъни потларга табынучыларга. Ләкин мәҗүснең төгәле ул Коръәндә һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйткәндә утка табынучылар. Зороастризм дип атала инде ул. Теге шушы утка нитеп. Аллаһ Тәгаләнең китаплары шулай ук. Аллаһ Субхана Тәгаләнең китаплары һәрберсе дә хак. Аллаһ Тәгаләнең китаплары 104 китап. Кайберләре кәгазь буларак кына, сухуф буларак кына җибәрелде, кайберләре тулы китап буларак җибәрелде. Йөзесе кәгазьләр буларак, сухуф буларак, ләкин барыбер китап дип атала, сухуфлар дип атала. Дүртесе тулы китап дип атала. Тулы китаплардан ул да булса Таурат Муса галәйһиссәламгә иңде. Забур Давыт галәйһиссәламгә иңде. Шулай ук э, Инҗил Гайсә галәйһиссәламгә иңде. Һәм инде Коръәни Кәрим Мөхәммәд галәйһиссәлату вәссәламгә иңде. 100 сухуфларның унысы без белүебезчә э, Адәм галәйһиссәламгә, Шис галәйһиссәламгә 50 сухуф, 50 кәгазь килде. Идрис галәйһиссәламгә 30, Ибраһим галәйһиссәламгә 10 кәгазь сухуф килде һәм бөтенесе бергә 100 булды. Шуның белән әнә күрсәтмә рәвешендә ул, язма рәвешендә Аллаһ Субхана Тәгалә иңдерде аларны. Ни өчен шушылай китапларны иңдерде? Адәм адәм балаларына, Адәм галәйһиссәламнән башлап шушы көнгә кадәр Аллаһ Субхана Тәгалә тәрбияләде. Бүгенге көндә Коръәни Кәрим кайбер хөкемнәрне, ул элеккеге килгән китаплардагы хөкемнәрне кайберсен мансух кылды, ягъни аларның хөкемнәрен чыгарды тормыштан. Кайбер мәсьәләләрне өстәде. Ягъни без нәрсә дибез? Бөтен китапларның бөтен хөкемнәре 104 китапның, 103 китапның бөтен хөкемнәре шушы 104-нчесенә Коръәни Кәримгә тупланды. Башка китапны укуның мәгънәсе юк безгә. Инҗилне укып утыру да, Библияне укып утыру да, Псалмины да укып утыру да яки башка китапларны да карыйсы иде бит, анда нәрсә язылган икән дип укып утыруның мәгънәсе юк, чөнки Коръәни Кәримдә бөтенесе керде. Әнә Тауратны күрәсебез килсә, Тауратны каян күрәбез без? Кыйсас Кыйсас сүрәсе бар, Таха сүрәсе бар, аннан карыйбыз. Шулай ук инде э, Инҗилне, Инҗилдәге берәр нәрсәне нинди хөкемнәр бар икән, шушы Евангелиедагы нинди хөкемнәр бар икән дисәк, Гыймран сүрәсен укыйбыз, Али Гыймранны. Шулай ук инде э, икенчесе әнә э, Мәрьям сүрәсен укыйбыз. Анда бөтенесе Инҗилдә һәм Тауратта булган бөтен бөтен нәрсәләр Язылган. Забурда нәрсә язылган соң дигәндә, Забурның матурлыгыннан да матуррак иттереп язылган. Забур, э, псалмы дигән төшенчә, ул да булса бик матур тел белән матур иттереп шушындый, чөнки Давыд галәйһиссәлам үзе дә бик матур, гүзәл тавышлы була. Һәм инде э, анардан, ул китаптан да матуррак иттереп Коръәни Кәрим төзелгән. Нинди матур, әлбәттә, э, әнә һәрбер кайсы гына аятны алсак та, мәсәлән, шул ук бөтенебезгә мәгълүм булган Инна агтайнакал кәүсәр фасалли ли раббика ванхар инна шаниака хуал абтар үзенә күрә бер шушындый матур тел белән, матур назым белән, матур шушы э, шигъри рәвештә, шигъри телле иттереп язылган Аллаһ Субхану Тәгаләнең теге матур иттереп бирелгән. Кем дә кем китапларны инкар итте икән, Бу безнең китап түгел, бүген әнә бәхәсләшәләр. Евангелие дә дөрес түгел, Библия дә дөрес түгел, безнең Коръән теге дөрес, тегеләй, теге китаплар башкача, тегеләй дип буталана башлады исә, бу кеше, әлбәттә, көферлеккә төшәр. Без тыгылмыйбыз ул китапларның эчтәлегенә, ләкин исемнәре безнең өчен җитәрлек. Алар Аллаһ Тәгаләнең китаплары. Бүгенге көндә христианнар куллана, яһүдиләр куллана, алар шушы Тауратны, Инҗилне, Евангелиене, Забурны кулланалар икән, эчтәлегендә анда нәрсә бар икән безгә кирәк түгел, ләкин исеменә карап без аны Аллаһ Тәгаләнең китабы иттереп кабул итәбез, ләкин аның эчендәге язылган хөкемнәр буенча яшәмибез. Безнең өчен Коръәни Кәрим. Коръәни Кәримдә буенча гына яшибез. Шулай ук инде Тәкъдир. Тәкъдиргә иман китерәбез. Ягъни Аллаһ Субхана Тәгалә безгә тәкъдирне билгеләде. Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне әзәлдән башлангычсыз рәвештә, бөтенесе шушы билгеләнгән, әзәлдән билгеләнгән. Һәм адәм балаларының, безнең һәрберебезнең яшәешебез, йөреш-торышларыбыз бөтенесе дә Аллаһ Тәгалә тарафыннан тәкъдир кылынган. Безгә инде шушыны Аллаһ Тәгалә үзенең китаплары аша, пәйгамбәрләре аша шушыны безгә җиткерә. Менә бу хак юл, дөрес юл, менә монысы яман юл, адашу юлы. Безнең үзебезнең теләгебез, эчебездәге чыккан хисси теләкләребезгә карап, кайсы юлны сайлыйбыз. Хисебезгә карата, хис белән Аллаһ Тәгалә кушкан дөрес, туры юлга барабызмы, яки инде яман адашу юлына барабызмы? Шуңа күрә монсы тәкъдиргә, Аллаһ Тәгалә тәкъдирне билгеләгән, ләкин безгә шушыны куя. Туры юлны сайларга яки адашу юлын. Әгәр дә без туры юлдан китсәк, Аллаһ Субхана Тәгаләнең тәкъдире монда да ачыла. Яман юлны сайласак, монда да Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире ачыла. Ягъни шулай язылган кешегә. Билгеләнгән. Без белә алабызмы тәкъдирне, үзгәртә алабызмы дигәндә, тәкъдирне бары тик Аллаһ Субхана Тәгалә үзе генә бар кылган һәм анда беркем дә тыгыла алмый. Без дога кылабыз. Нинди тәкъдиребез булуына карамастан, Я Раббым, хәерле тәкъдирләр булсын, хәерле, Аллаһымма, тормышларны насыйп ит, мөэмин мөселманнардан кыл безне, дип, Я Раббым, адаштырма, саташтырма, хәерле тәкъдирләрне кылган, язган булсаң иде, безгә шушынарның белән алып барсаң иде, дип. Бәхетле булабыз, бәхетсез булабыз, бу дөньяда төрле-төрле торышларыбыз бар, бөтенесен дә кабул итәбез. Бүгенге көндә нинди авырлык килдисә, шатлык килдисә, без бөтенесен дә кабул итәбез, һичшиксез, бернинди шикләнмичә, бернинди Аллаһы Тәгаләгә карусыз карышмыйча, теге ниндидер бер үзенә күрә бер тискәрләнмичә. Чөнки тәкъдирдә язылган. Кемгәдер мөселман булырга язылган, кемгәдер кяфер, кемгәдер аек булырга, кемгәдер исерек булырга язылган. Ләкин шушы кешеләргә аек булырга мөмкинлекне бирә. Мөэмин мөселманнарга шушыны шөкерана кылырга мөмкинлек бирә, әгәр дә ул мөэмин мөселманлыкта бара икән. Ягъни без бүгенге көндә бер генә яфрак та, баштагы чәч тә язмыштан узмыш юк диләр, язмышта язылганча гына яши яки төшә. Яфрак та тәкъдир буенча төшә, башыбыздагы чәчебез дә тәкъдир буенча төшә. Абынып китүебез дә, маңгаебызны барып бәрүебез дә, шатлануыбыз да, кайгыруыбыз да, бәхет, сәгадәт килүе дә, фәкыйрь булуыбыз да, бай булуыбыз да, бөлгенлеккә төшүебез дә һәм инде бәхетсезлеккә ирешүебез дә, бөтенесе Аллаһы Тәгаләнең тәкъдиреннән. Безгә нәрсә кала? Шушыны кабул итеп, Аллаһы Тәгаләгә риза булып, шөкерана кылырга. Әлхәмдүлилләһи шөкер дип әйтәбез. Аллаһумма Раббана, шушы биргән Тормышыбызга һәрдаим шөкрана кылабыз, әгәр дә бәндәчелек белән, наданлыгыбыз белән, белә торып яки белмичә, уйнап яки чынлап кылган гөнаһларыбыз булса, гафу ит, я Раббым, Үзең белүче, тәүбәләребезне кабул ит, Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.